Сәясәт һәм дәүләт эшлеклесе Әнвәр Бәдретдин улы Баһаутдинов 1925 елның 27 ноябрендә Татарстан АССРның Тәтеш кантоны, хәзер Татарстан Республикасының Кама Тамагы районы Әмәкәй авылында Бәдретдин Баһаутдин улы һәм Бибисара Хөснулла кызы гаиләсендә туа. Әтисе 30-нчы еллардан партия эшенә җәлеп ителә. 1938-53 елларда ВКПБның Бондюк райкомы беренче секретаре була. Әнвәр Баһаутдинов 1943-50 елларда Совет армиясе сафларында хезмәт итә. 7-нче айрым өйрәнү парашют десант полка составында 1945 елның 24 июнендә Мәскәүдә уздырылган җиңү парадында катнаша. Демобилизацияләнгәннән соң ТССР дәүләт иминлеге министрлыгының Бондюк район бүлегендә хәрби исәп өстәле башлыгы булып эшли. Кичке эшче яшьләр мәктәбендә укый. 1950 елда ВЛКСМның Бондюк райкомы 2-нче секретаре итеп сайлана. 1951 елда ВКПБның Татарстан өлкә комитеты каршындагы республика партия мәктәбенә укырга юллана. Аннары да белем алуын дәвам иттерә. 1959 елда Казан университетының тарих филология факультетін, 1964 елда Минзәлә авыл хуҗалыгы техникумын тәмамлый. Республика партия мәктәбен тәмамлаганнан соң Әнвәр Баһаутдинов Бөгелмәгә партия эшенә җибәрелә. 1953-57 елларда КПССның Бөгелмә район комитеты пропаганда һәм агитация бүлеге мөдире, райком секретаре. 1957-61 елларда КПССның Бөгелмә шәһәр комитеты секретаре, 2-нче секретаре. Соңрак Әнвәр Баһаутдинов Бөгелмәдә эшләгән елларын тормыш тәҗрибәсе туплаучыры дип бәялый. 1961-62, 65-79 елларда ул КПССның Азнакай район комитетын җитәкли. Районның социаль-икътисади үсешенә зур өлеш кертә. Агро-сәнәгать комплексында нефть сәнәгатен, торак һәм социаль-мәдәни объектлар төзелешендә бердәй игътибарда тота. Ул җитәкчелек иткәндә район алдынгы урыннарга чыга һәм икътисади күрсәткечләр буенча бер яуланган югары дәрәҗәдән төшми. 1979 елда Әнвәр Бәдретдин улы Баһаутдинов КПССның Әлмәт район комитеты беренче секретаре итеп сайлана. Яңа урында эшнең үче кырые юк иде. Мин нефтчеләр шәһәре проблемаларына баш аягым белән кирип шумдым дип яза ул соңрак үз истәлекләрендә. Төбәктәге нефть сәнәгате белән бәйле мәсьәләләр шулай ук аның игътибарыннан читтә калмый. 1982 елда Әнвәр Баһаутдинов ТССР Югары Советы Президиумы рәисе итеп сайлана. Бер үк вакытта 1985-90 елларда РСФСР Югары Советы Президиумы рәисе урынбасары вазифасында башкара. Республиканың социаль-икътисади һәм мәдәни үсешен кайгыртуны максат иткән җитәкченең дәүләт дәрәҗәсендә фикер йөртү сәләте ТССР Югары Советы Президиумы рәисе булып эшләгәндә бүтән тулылыгы белән ачыла. Республиканың законнар чыгару органында эшләү чорында барлык районнарны йөреп чыктым. Җирле проблемаларга тирәнрәк төшенү өчен һәр районга 3-4 көн билгели идем. Партия өлкә комитеты һәм министрлар советына да җиткерелгән ул мәгълүмат тикшерелә һәм дәүләт дәрәҗәсендә теге яки бу карар кабул ителүгә нигез була иде дип искә ала ул бу елларны. 1986 елда пенсиягә чыгу сәбәпле Әнвәр Баһаутдинов ТССР Югары Советы Президиум рәисе вазифасыннан азат ителә. Әмма лаеклы ялда булуына карамастан, республиканың иҗтимагый сәяси тормышында катнашуын дәвам иттерә. 1989-95 елларда Татарстан халык депутатларын сайлау буенча үзәк сайлау комиссиясендә әгъза була. Гомеренең соңгы елларында истәлекләр китабы язып тәмамлый. Ул китап авторының вафатыннан соң 2004 елда «О времени и о себе» исеме белән рус телендә дөнья күрә. Әнвәр Бәдретдин улы Баһаутдиновның фидакарлыгы, ил һәм республика өчен кылган күп еллык хезмәте Ленин ордены, 3 хезмәт кызыл байрагы ордены, халыклар дуслыгы, 2-нче дәрәҗә ватан сугышы орденнары белән бәйләнә.
Ул 2002 елның 25 октябрендә Казанда вафат була. Арча кыры зиратына җирләнә.